Буа районының авангард хужалығы қырларының 80%-ын шешкенлерінде, әмі әшлесі әште көп. Туқтаусыз яуып тұрғанлықтан басуға күн оязған сәғатлердегіне шығалар. Мында хәтте шешесі культураларына олыштырырға туры келген. Бұл қырға біздің шегендер планыштырмаған, біз бұл қырға планыштаған Суданский трава. Шегендер Суданский travaға әлі жылық керек, туфрақта енді 15 градус бұл ашқына шешере керек. Әлі шешкенлер де бек сыңғына бек ауырған текшіліп үсеп отыралар, потому что туфрақта дамы көп, жылылық жетмей. Күн бағышының сұруғы, шеше сұруғы шыққанға көре, қырының тігі башынан уже шеше башладық. Техническая культура рапс. Питрештеде шулук хәл миллионлаган сумлык ырлык химия белән саклау чараларын киләсе елга калдырырга туры киләчәк. Чөнки хәзер шешеп кенә ул өлгермәячәк, димәк табыш булмаячак диләр. Эшләр бик авырлык белән бара. Бүгенге көндә безнең 39% кына шешелгән әле. Семена салкын җирдә ятып, ул уже авырый башлый инде, тишелеп чыга алмый. Татарстанда 1 миллион 800 мең гектар язгы шәшүлек җирләре бар. Хәзергә шуларның 1 миллион 300 мең гектарында эшләр башкарылган. Бу якынча 70% тирәсе. Чагыштыру өчен былтыр инде бу вакытка язгы шәшү кампаниясе тәмамланган иде. Хәзергә исә нигездә бертөкле культуралар, бодай, арпа, борчак шәшелгән. Бакчаларга гомумән керерлек түгел, кемдер бәрәң утыртып өлгергән, хәзер эшермәс микән дип борчыла. Икенчеләрнең бакчалары түтәл ясарлыкта түгел әле, юеш. Әле бу бакчаны менә сукалап атканнар, казып атканнар иде инде. Әле утыртабыз дигәндә генә бик каты яңгырлар явып китте бит инде. Менә шулай да гына инде, менә бүген иртәгә утыртабыз дип әзерләп калган әйберләр тора, орлыкларыбыз бар. Менә бу грушаларыбыз безнең үткән елны 20 көнгә иртәрәк шешек аткан иде, быел инде күрәсез соңарып шешек аталар. Бу Татарстанның иң зур алма бакчаларының берсе. 50 гектар җирдә алма белән грушының 100 сорты үстерелә. Былтыр җыйган 10 тонна уңышның быел яртысы булса да ярар иде дип телиләр. Алмага шешегенең берсе дә ачылмый. Ачылганнары бөҗәкләр булмау сәбәпле сиркәләнә алмый. Елның шушындый килүенә карап, без бик куркабыз, урожай улхатлык булмас дип. Хәзер инде бал кыртлары шундый көннәр торса, Алла берсе, уянып, опыление булыр дип бик ышанып калабыз. Шәһәр халкы да җылы көтә. Казанда куртка башлык кына түгел, кулга бияләй дә кия башладылар. Соңгы тапкыр мондый салкын май 20 ел элек булган. Тик ул чакта яумаган, быелгы май салкын булуыннан тыш явым-төшемнәрнең күп булуы белән аерылып тора. Шуңа охшаш яз узган гасырның 70 елларында күзәтелгән. У нас средняя температура первых. Май башының уртача температурасы 9 градус җылы иде. Нормада бу +13 булырга тиеш. Яңгырлар күләме буенча да хәзергә инде ай ярымлык явым-төшем теркәлде. Хәзер уртача температура белән норма арасы 8 градуска җитә. Кафе, рестораннар зыянны исәпли. Җәйге верандалары булганнар табышны 20%-ка югалткан инде. Ике атнадан соң ачабыз. Салкын беткәч, кояш чыга, без летний веранданы ачабыз. Әлегә әзерлек эшләре бара инде. Хәзер летний веранданы шли без интерьерларны ясыйбыз. С 1 по 10 мая погода все-таки была неплохой. Май башы җылы булгач, туристлар да күп иде һәм җәйге верандалар табыш китерер дип өметләндек. Тик һава торышы салкын, кунакларның урамда утырасы килмәй һәм веранданы планга керткән рестораннар өчен бу әлбәттә табышны югалту. И, конечно, для ресторанов, которые уже заложили себе в план, это потеря от 15 до 20% выручки. Социаль объектларга җылылыкны узган атна да ук бирә башладылар. Апрель ахырында сезон ябылса да, бүген Казанның 50 балалар бакчасында батареялар җылытылган. Бу шундый мөмкинлеге булган учреждениеләр. После 26-го температурный режим. 26 апрельдән соң урамда җылы булгач, бакчада температура санпин нормаларына туры килә иде. Көннәр суынгач исә, җылылык җибәрсеннәр өчен гариза бирергә туры килде. Хәзер һәр төркемдә җылы. Уен бүлмәсендә ул 22-23 градус, йокы бүлмәсендә 18 градус булырга тиеш. Моннан тыш Татарстанның социаль яклау министрлыгына караган 69 оешманың 35-не кабат җылы бирелгән. Бу өлкәннәр йортлары, тернәкләндерү үзәкләре һәм приютлар. Шулай ук бала табу йортлары җылытыла. Атна ахырына температура күтәрелеп, көннәр җылына башлаячак. Әмма быелгы җәй артык эссе булмаячак ди синоптиклар. Алар аны салкынча килер дип фаразлый. Ә менә сентябрь аномаль җылы булырга мөмкин. Рания Абдрахманова, Филүзә Хамидуллина, Ирек Хабибуллин, Вадим Илларионов, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы.